Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Подъездда урнаштырылган интернет-телевидение чыбыклары өчен кем җаваплы? Аларны урнаштырган вакытта кем аларны яшереп куярга тиеш? 28:04 йортында яшәүчеләрне әлеге сораулар борчый. Җаваплы сорауларга Лилия Гатина эзләде. 45-нче комплекста 65 яшьлек шәһәрдәшне үтерүдә шикләнүче тоткарланды. Ир-ат шул ук подъездда яшәгән. 7 ел дәвамында юлларны ясамыйлар. Администрация моның өчен берни дә эшләми. Подсолнухи поселогында яшәүчеләр судка мөрәҗәгать итте. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Автостанция янында тулы куәтенә җир асты кишү төзелеше бара. Хәзер объектта җир эшләре төгәлләнеп килә. Тиздән эшчеләр стеналарны буярга, идән ясарга керешәчәк. Өстәге юлны инде яңарттылар, ул кабат ябылмаячак. Җир асты кишүенә төшү юллары Сидоровка ягыннан ясалып бетә язган. Алар икәү, бер якта баскыч, бер якта пандус. Хәзер иң катлаулысы кала. Тимер юл вокзалы ягыннан монолит баскыч ясау. Чөнки анда пандус кую техник яктан мөмкин түгел. Шуңа күрә рельслы автоматик күтәртү җайланмасы урнаштырылачак. Эш көне төне бара. Яңгырга да карамыйча эшлибез, ди подрядчылар. Проблемы только были вот со сварочными работами. Невозможно просто под дождем вести сварочные работы. Так, должны уложиться в срок в любом случае. Хәзер төп стеналарны ясау төгәлләнеп килә. Тиздән металл конструкциялар урнаштыра башлаячаклар. Шәһәрдәшләр фикеренчә, бу җир асты юлы бик кирәк иде. Чөнки бирдә юл катлаулы, автомобиль хәрәкәте бик күп. Ну, конечно, нужен. Там аварий меньше будет. Опасный участок, думаю. Опасный участок, да. Сколько сшибают. Там такое движение большое. Это, мне кажется, очень хорошая вещь, что вот делают подземный переход. Ну надо, там действительно сложно переходить. Слишком большое движение. Автостанциядәге җир асты юлы төзелешен көзгә төгәлләргә тиешләр. Римма Султанова, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Подъездда чыгып торган интернет-телевидение чыбыклары өчен кем җаваплы? Шалтывының кайнар элемтә телефонына 28:04 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Подъездда ремонт эшләре бару сәбәпле шәһәрдәшләрне йорт эчендә күренеп торган әлеге үткәргечләрне мөстәкыйль рәвештә күздән яшерергә өндиләр. Күпләре моның белән риза түгел, алар фикеренчә бу эш белән идарә итү компаниясе шөгыльләнергә тиеш. Урынга Лилия Гатина чыкты. Предлагаем вам в срок до 10.08.19 года проложить кабеля, идущие в вашу квартиру, в короба. Это ваша собственность. Екатерина Протяник 28:04 йортында яши. Бу хатны аның ишегенә кыстырып калдырган булганнар. Шәһәрдәше безнең өчен подъездагы интернет-телевидение үткәргечләре белән алар шөгыльләнергә тиешлеген аңламый. Позвонила в ЖЭК. Я говорю, так и так. Как это самое... Как собственно, еще, что я должна делать, например, да? Вы должны убрать в короба. Ну, конечно, никто не знал, что, чего, как. Так удивились просто, что у нас собственник сказали, ваша собственность. Йортта яшәүчеләр арасында җаваплыны эзләмичә үткәргечләрне үзләре тиешле хәлгә китереп куючылар да юк түгел. Что я тут вот смог сделать, вот это, это с моей квартиры. Ну, рассказали, и уже надоело вот этот ремонт, сколько уже в грязи живем. Поэтому мы побыстрее сделали. Подъездагы чыбыклар уртак миллек саналмый дип аңлаттылар безгә Челныстрой ремонт идарә итү компаниясында. Баш инженер Константин Дичков сүзләренә караганда, хезмәт күрсәтүче оешма алар өчен җавап бирми. Хәзерге вакытта 28:04 йорты подъездында ремонт эшләре бара. Шуңа күрә дә шәһәрдәшләрне алдан ук кисәтергә булганнар. Чөнки ремонт эшләре вакытында алар комачаулаячак. Мы выйдем комиссионно, создадим комиссию вместе с провайдером, примем решение, в каком этапе ремонта подъезда лучше убрать провода, либо до проведения красочных работ, либо после. Интернет-провайдер компаниясе белгече сүзләренә караганда, интернет һәм телевидение чыбыкларын үткәргәннән соң аларны яшерү мәҗбүри түгел. Әмма кирәк булган очракта идарә итү оешмасы мөрәҗәгатеннән соң алар бу эшне кабат килеп эшли ала. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. 65 яшьлек шәһәрдәшне үтерүдә шикләнелүче тоткарланды. Фаҗига 5 августта 45-нче комплекста булды. Хатын-кызның тәнендә судмедэкспертлары 23 пычак ярасы санады. Тикшерүчеләр тарафыннан җинаять кылуда шикләнелүче 43 яшьлек ир-ат тоткарланды. Ул шул ук подъездда яшәгән. Рәсми рәвештә бер кайда да эш урыны теркәлмәгән, аерылышкан кеше. Фаҗига булган кичтә ир-ат нык исере хәлдә булган.
Допрошенный в качестве подозреваемого, данный гражданин свою причастность к совершению данного преступления не отрицает, однако ввиду нахождения в момент совершения преступления в состоянии сильного алкогольного опьянения пояснить детали и подробности совершенного им преступления не может. В ближайшее время следствие намерено обратиться в суд с ходатайством об избрании подозреваемого меры пресечения в виде заключения под стражу. Расследование уголовного дела продолжается. Подсолнухи поселогынан көпбалалы гаилелер юл салуны таләп итеп судка мөрәҗәгать итте. Тукай районы судында әлеге дәгъва буенча чираттагы утырыш узды. Гаилелер Тукай районы һәм Чаллы шәһәр администрацияләре тарафыннан поселокта уңайлыклар булдыру буенча эш башкарылмый дигән фикердә. Ләйсән Ханова дәвам итә. Үз участокларыбызга барып җитәргә мөмкинлек юк. Менә мондый юллардан йөрергә мәҗбүрбез дип зарлана поселокта яшәүчеләр. Аларның сүзләренә караганда проблема инде 7 ел дәвамында хәл ителми. Мәктәпләр һәм балалар бакчалары, медицина учрежденияләре һәм башка социаль оешмалар барысы да поселоктан читтә. Судка мөрәҗәгать иткән гаиләләрнең күбесе бүгенге көндә бистәдә яши. Уңайлыклар юк диялар. Күп балалы гаиләләр юллар салуына шәһәрдән поселокка транспорт йөреше оештыруны таләп итә. Все дорог есть класс. Какой класс дороги там сделать, мы не знаем. Это решает только, это может решить исполнительный комитет. Мы не знаем, возможно, там проведут ли там трамвайные пути. Мне как без разницы, как организуют мое транспортное сообщение. Мне важно добираться до земельных участков. Юллар төзелеше этаплап эш дигән сүз. Моның өчен алдан әзерлек кирәк, диде судта Тукай районы администрациясе вәкиле. Вы понимаете, да, для того, чтобы решить этот вопрос, нужны деньги. Это не просто так делается, деньги должны быть, и деньги немалые для того, чтобы построить такое количество дорог. Бюджет Российской Федерации позволяет строить дороги. В данном случае исковое подано на Тукайский исполком, и в исполкоме в бюджете района не заложены пока на сегодняшний день эти деньги. Тик давашчыларны мондый җавап канәгатьләндерми. 7 ел дәвамында җир участоклары хуҗалары Тукай районы администрациясенә юллар салуны сорап бер генә тапкыр мөрәҗәгать итмәгән. Тик хәл үзгәрми диялар. На протяжении 7 лет не создали никакой план действий, что можно сделать для того, чтобы наши дороги вошли в бюджет, для того, чтобы на них тоже планировали деньги. Мы не можем выйти. Вот вчера мне нужно было экстренно выйти в аптеку, ребенок заболел. Я даже этого не смогла сделать. Сегодня, чтобы добраться до суда, я нарядилась в сапоги. Был пожар. Пожарная машина застряла, она просто не смогла. Мы просто к вам не сможем, мы застряли. В таких ситуациях как же нам быть? Как же нам добираться? А сейчас школы пойдут. Сейчас говорит, что денег нет. Это еще 7 лет потом пройдет. Я не знаю. Я, в принципе, хочу ответ получить, как дальше быть нам. Дәгъвачылар җирле администрацияның уңайлыклар булдыру буенча эш башкармаулары Подсолнухи поселогында яшәүчеләрнең хокукларын боза дигән фикердә. Чираттагы суд утырышы 6 сентябрьгә билгеләнде. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә эшрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау була. Шам игътибарыгыз өчен рәхмәт. Почему в сочинении «Как я провел лето» ты написал одно предложение? Бегал с родителями по магазинам в поисках школьной формы. А чего? Дети, куда мы идем за формой? Пеплас! В магазинах Пеплас всегда модная и качественная одежда для школьников и школьниц. 21 августа в 18:30 в ДК КамАЗа концерт, посвященный столетию Республики Башкортостан. Телефон для справок 54 34 45. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. Жай айында гына Яршалы клиника санаторийсында путевкаларның бәясе 9900 сум. Шалтыратыгыз 56 76 11 телефоны буенча. Головная боль, боль в шее и спине, скачки артериального давления, постоянное чувство усталости. Шанс на улучшение есть. С 26 по 29 августа в Набережных Челнах прием ведет нейрохирург из Санкт-Петербурга. Звоните 91 59 09.